Biz балалар рәссамының конкурсын үткәрмәдек. Получается очень изящно, современно, в то же время очень традиционно. И третья работа — это вот компьютерная графика. Быйыл біз яңа бер номинацияны киртек, ул Нурани дип атала. Біз былтыр күрдек, күп кишеләр алар Шамаил техникасында дөньяви картина рәсемнәр, сүрәтләр ясыйлар. Безнең ғуруф гадәтләребез яңа бер дәрәҗәгә үсәләр, ягъни вот яңа бер формага әйләнәләр. Бу әлбәттә социальный, без художникларга акча түләйбез, без аларга ярдәм итәбез, то есть алар турында белсеннәр. Художник беренче урын алса, кишләр аны турында беләләр, анарга мөрәҗәгать итәләр, аның картиналар алалар. Бу әлбәттә бу социаль проект. Аятләрнең нинтер тәфсирләрен дә, мәгънәләрен дә белү бик шарт. Каллиграфия ул бит инде безнең әби-бабаларыбыздан килгән мирас, һәм инде аны мәдәнияте безне саклап калу өчен бу бик әһәмиятле. Мин үзем рәсем укытучысы булып эшлим. Татар балаларын күзәтәм инде, күрәм, һәм татар телен бик начар беләләр. Гаиләдә татар теленә сөйләшмәсәләр, ислам динендә булмасалар, менә шуңа күрә юкка чыга дип уйлыйм. Икенче милләтләргә ислам дигәч, алар нигәдер куркалар. Хәзер безнең дөньяда никтер ислам дине кешеләрне куркыта.